Бүген без узган елга йомгак ясыйбыз. 2021 елда Татарстанда 41 меңгә якын бала туган. Бу 20 ел белән чагыштырганда 1,5%-ка кимрәк. Әмма быел туган балаларның күбесе гаиләдә икенче яки өченче бала. Күп балалы гаиләләр санын Татарстанда 2008 елдан башлап арта. Безнең икенче, өченче бала туу елдан ел арта бара. Һәм инде бу мәсьәләдә безнең республиканың һәм Россия Федерациясының президентының демография өлкәсендә чаралар шуңа ярдәм итә дип исәплим. Фәннәр академиясының демография үзәге махсус тикшерү үткәргән. Аның нәтиҗәсе буенча күп балалы гаиләләр Яңа Шишмә белән Мөслимдә күп. Шул ук вакытта яшьләрнең соңлап өйләнешүе, димәк хатын-кызларның соңлап әни булулары иң зур проблема булып кала бирә. Әмма бу мәсьәлә уңай якка үзгәрергә мөмкин. В Республике Татарстан еще сохраняется потенциал. Татарстанда яшьләрнең иртәрәк өйләнешә башлауы ихтимал. Мәсәлән, 2019 елда Шүпрәле районында 18дән алып 24 яшькә кадәрге кияүләр артып китте. Иң яшь киленнәр шулай ук Шүпрәле, Мамадыш һәм Теләчедә теркәлде. 2021 елда Татарстанда яңа гаиләләр саны 27%-ка арткан. Барлыгы 24 меңнән артык пар гаилә буларак теркәлә. Әлеге күрсәткеч буенча республика Идел буе федераль округында беренче урында. Шул ук вакытта күп аерылалар да. Бу сан 11%-ка арткан. Парларның 80%-ы суд карары буенча аерылыша. Күп районнарда ир белән хатын аерылышуга килеп тә тормый икән. Дәүләт совет рәисе бу мөмкинлекне туктатырга һәм парларны кабат кавыштыруга игътибарны арттырырга кушты. Не раз я слышал, когда бывал в городах и районах, что в связи с переводом судебной процедуры на удаленку, без приглашения, без собеседований, без еще раз разъяснения ответственности, в конце концов еще раз сказать, что новый брак, который ты собираешь жениться, лучше, чем с первой супругой или с первым супругом, лучше не будет. Быел ЗАГС идарәсе үз эшчәнлегендә цифрлаштыруга игътибарны арттырачак. Хезмәтләрнең күп өлеше онлайн күрсәтелсә дә, эшне дәвам итәргә кирәк. Цифрлаштыру яхшы әйбер, әмма туйлар онлайн форматка күчәргә тиеш түгел, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Жених где-то на Камчатке, а невеста в Калининграде, а сотрудник САС сидит в чаше, вот у нас тут регистрирует брак. Поздравляю вас, в ваши личные кабинеты направлена электронная выписка о том, что вы муж и жена. Кадрлар мәсьәләсе дә борчый. Кайбер районнарның ЗАГС идарәләрендә бер генә кеше эшли икән. Димәк, ул ялга да китә алмый, чирләсә алыштырыр хезмәткәр дә юк. Коллегиядә белдерүләренчә, әлеге сорауны федераль дәрәҗәдә чишәргә кирәк. Дәүләт советы һәм Дәүләт думасындагы Татарстан депутатлары махсус мөрәҗәгать белән чыгачак. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.